Исәммесез эфирда адымнар тапшыруы, бу атна вакыйгалары, аларга белгечләр карашы, шәхесләр, гамәлләр алдагы ярты сәгатьтә. Россиягә 13 ел элек хакимлек иткән дуңгыз гриппы килә. Сәламәтлек саклау системасы пациентлар ташкынына әзерләнә. Сулыш юлларын зарарлы бик күп катлаулануларга китерергә мөмкин. Ул Лисичанскка барып, шәһәр халкын ашата. Эшмәкәр Рөстәм Гатин күңел кушуа һәм анда күргәннәре турында. Һәрбер кеше ярдәм итәргә тиеш. Минем акчам юк дип, минем машинам юк дип әйтергә тиеш түгел. Кайсы татар районнары татар телен инкар итә. Әлмәт Акталар районның йөзек кашымы, туган телгә мөнәсәбәтеме? Яшәү рәвешенә кертергә кирәк бу мәсьәләне. Яшәү рәвешенә керсә, милли яшәү рәвешенә хаталар, кимчелекләр кимерәк булачак. Болгар радиосының милли премиясенә 10 ел. Кемнәр алар җырлы юлын радио дулкыныннан һәм Болгар сәхнәсеннән башлаучылар? Ел сайын көтеп алынган мизгел, көтеп алынган көн, елга нәтиҗә ясау көне. Бу атнада Татарстанга грипп килде. Узганы белән чагыштырганда ОРВИ һәм грипп белән авыручылар саны 25% арткан. Ул әле күтәреләчәк ди эпидемиологлар. Без моны үз коллективыбызда авыручылар саныннан да, сырхауханәләрдәге чираттан да, регистратура номерларының торган сайын узаграк чакыруыннан һәм ашыгыч ярдәмгә шалтыратучыларның артуыннан да күрәбез. Быел безне гриппның AH1N1 штаммы сынаячак. Ул дөньяда 2009 елда таралып эпидемиягә әйләнгән иде. Аның никадәр көчле булуын соңрак кына таныдылар. Без инфекционист эпидемиологта түгел, әмма алар без 2 ел коронавирус белән яшәдек, организмда гриппка иммунитет төште ди. Хәзер аның шушы төрен йоктыручылар арта. Рания Абдрахманова республиканың йогышлы авырулар клиникасына юл алды. Дуңгыз гриппы диагнозы куелучыларны хәзер монда дәвалыйлар. Татарстанда соңгы 2 елда нигездә коронавирус хакимлек итте. Һәм шул рәвешле ул башка вирусларга баш калкытырга ирек бирмәде ди белгечләр. Хәзер исә республиканың клиник йогышлы авырулар хастаханәсе ковидлыларны да, ОРВИ белән авыручыларны да, шулай ук дуңгыз гриппы һәм сезонлы грипп белән чирләүчеләрне дә кабул итә. Әлегә бүлекләр тулы түгел, палаталарда буш урыннар бар. Хәзер без балалар бүлегендә. Грипп белән авыручы балалар ята, грипп А белән, икенче төрле әйткәндә дуңгыз гриппы белән дип әйтсәк тә була. Таныш булыгыз, ул бик тиз башлана, кешедән кешегә тиз йыга, температураны кискен күтәрә. Грипп башланган вакытта ул кинәт кенә башланып китә. Югары температура күтәрелә, 38,5-40-ка хәтле менәргә мөмкин. Расихиннар гаиләсендә шулай була да. Шимбә көндә йокыдан тордык, баланың температурасы югары иде. Җомга көнне гадәттәгечә йокларга яткан җирдән 7 яшьлек Демьян хәлсез уяна, көне буе йоклый. Это меня очень удивило, конечно. Гадәттә алай узак йокламый иде, шуңа шикләндем. Хастаханәгә җыенып китү өчен сәбәп булган тагын бер нәрсә, ул саташа башлады. Шушук палатадагы тагын бер пациент, 2 яшьлек Александр, ул да узган атнада авырып киткән. 39-га күтәрелгән температураны берни белән дә төшерә алмаганнар. Без икебез бергә авырый башладык, температура поднялась, минем баш авыртты, голос сел, нос заложен был. Сама-то как-то переживаю, но за ребенка очень страшно, потому что он не ест, не пьет все время на груди. Килүгә грипп диагнозы куялар, капельница, дарулар, дәвалау, ятып кына торасы. Берничә тапкыр ковид белән авырганда да булай авыр булмады дигән исе. Мондый вакытта эшкә китәргә или балаларны мәктәпкә җибәрергә, балалар бакчасына илтергә кирәк түгел. Өйдә калдырырга кирәк. Аяк астында уздырсаң мондый авыруны, вирус авыруларын, ул бит куркыныч. Авыру билгеләре барлыкка килгәндә кешеләр иң беренче эш итеп участок терапевтларына мөрәҗәгать итә. Бу атнада андый мөрәҗәгатьләр артты. Моны сырхауханәләрдәге чират күрсәтә. Түбән Камада алар узган атна белән чагыштырганда 3 тапкырга озынайган. Например, в конце той недели у нас обращения составляли... Әйтик, узган атнада сырхауханәнең кызыл зонасына көненә 60-70 кеше килсә, хәзер 120-130-га җитте. Табибны игә чакыручылар да артты. Шулай ук узган атнада 70-80 кеше булса, бүген көндезге 12-гә инде 150 кеше өенә чакырып шалтыраткан. Бу 2 тапкырга күбрәк дигән сүз. Количество обращений составило уже больше 150. Анда бик күп кеше, анда теге якта да бик күп кеше утыра, тулык. Быелгы эпидемия сезонының үзенчәлеге һәм авырлыгы да бер үк вакытта төрле вируслар таралуында дип белдерде бу атнада Роспотребнадзор белгечләре. Ковид, грипп, ОРВИ өстәвенә билгеләре дә охшаш. Узган атнада Россиядә шундый чирләр йоктыруның 1 миллионнан артык очрагы теркәлгән. Кайбер төбәкләрдә дуңгыз гриппы белән вәзгыять кискен ди Анна Попова. Грипп пришел в этом году всерьез. Грипп быел катлаулы, шунысы да бар. Быел гриппның кеше сәламәтлегенә аеруча зыян сала торган төре килде. Бу А гриппы
гриппы вирусы 2009 елга беренче тапкыр ул үзен нәкъ менә шул вакытта бик тиз тарала торган итеп күрсәткән иде, пандемияга китергән иде. H1N1 беренче тапкыр 1930 елда теркәлгән булган. Штамның иң көчле чоры 2009 елда күзәтелә. Мексикада башланып ул бөтен дөнья буйлап тарала. Эпидемия башланды дип игълан ителгән чорга инде планетаның 74 илендә чирне йоктырган булалар. Бөтен дөнья сәламәтлек саклау оешмасы мәгълүматына караганда, ул елны вирусның бу төреннән 18 мең кеше үлә. Дунгыз гриппы ул бик каты формада узды, күп кешеләрнең авыр формада узды, үлчеләр дә булды, һәм без аңладык, ул өлкән яшьтә кешеләрнең, йөкле хатыннарның, кешеләрнең төрле хроник чирләр белән, бигрәк тә йөрәк чирләре белән, хроник үпкә чирләре белән, шикәр чире белән, сахар диабет белән, шундый чирләр белән арткан кешеләрнең грипп бигрәк тә авыр формада узырга мөмкин. Соңгы елларда дуңгыз гриппы теркәлми диярлек. Быел инде 59 очрак турында билгеле. Хәзер H1N1 гриппы вирусына каршы иммунитет һәм табигый каршы тору кимеде. Һәм без бу грипп штаммы быел катлаулы агымлы авырулар китереп чыгарачагын фаразлыйбыз. Күпләрнең ковид белән берничә тапкыр авыру да шуңа китерергә мөмкин. Коронавируста табигый иммунитетны киметте. Организм инфекцияларга каршы тора алмый. Моны балалар бакчаларына, мәктәпләргә йөрүче балалар саны кимүдән, хезмәт коллективларында авыручылар артудан да сизергә мөмкин. Гриппның бар үзенчәлекле билгеләр, бик каты бу интоксикация билгеләре, бик югары температура күтәрелә. Әйттем инде, баш авырта башлый, күзләр авырта башлый. Менә бу билгеләр күбрәк гриппка охшаш, а башка авыру булганда менә бу интоксикация билгеләре шундый көчле булмый инде. Грипптан саклану юлы икәү дип белгечләр. Берсе әлеге дә баягы вакцина. Бүген һәр төрле штаммнарга каршы прививкалар бар. Әмма аны ясатырга соң булуы мөмкин. Нибары бер атна калып бара. Белгечләр битлек кияргә, социаль дистанция сакларга, кеше күп булган урыннарга йөрмәскә киңәш итә. Рания Абдрахманова, Ленар Хуҗиәхмәтов, Гадел Миндубаев, Адымнар, Казан, Түбән Кама. Бу атнада Казанда Элмәтакта топографик билгеләр юл күрсәткечләрендә хаталарны ачыклауга багышланган конкурска йомгак ясадылар. Әлеге бәйге 2нче ел рәттән Татарстан президенты каршындагы туган телләрне саклау комиссиясе башлангычында уздырыла. Бу зур эш халык белән, туган телгә битараф булмаган татарстанлылар белән берлектә алып барыла. Беләсезме, без соннарга игътибар иттек. Быел конкурска 7 меңгә якын мөрәҗәгать килгән. Узган ел 3 мең була. Бер яктан кызыксыну арткан. Битараф булмаучыларның шушының кадәр факт ачыклавы зур тырышлык. Икенчедән күңелне тырный торган күренеш. Чөнки 7 мең хата ул ким дигәндә 7 мең кешенең дәүләт телен инкар итүе дигән сүз. Конкурсны оештыручыларны татарлар күп яшәгән районнарга җәпләндерә. Гөлнас Сайфетдинова, конкурс эзеннән. Бүген без Арчага юл тоттык әле. Данлыклы Тукай ягы, Татар районына. Бер карасаң, тел мәсьәләсендә үрнәк булырлык төбәк. Әмма үрнәк булырга иртәрәк икән әле. Үзәк урамнан барабыз, бары тик русча гына язылган атамаларга күз төшә. Кайберләрендә татарчасы да бар, кем ничек тели шулай яза күрәсең. Халык контролена да шуннан зарланалар. Бик күп язылган менә Элмәтакталар рус телендә күбрәк. Югыйсә бит әле безнең Арча татар шәһәре дип әйтергә була әле. Татарлар күбрәк. Төртеп күрсәткәч үзгәртүчеләр дә булган. Менә чираттагы бина янына киләбез, монда эш вакытын татарчада, русчада язганнар ансы. Әмма бер хата бар. Ö хәрфе урынына о язып куйганнар. Аның янында гына күршеләр шелтә алган күрәсең, мәсьәләне җиңел генә хәл итеп куйганнар. Татарчасын кулдан гына язалар. Каршы яктагы бинада төшке ашсыз урынына ашсыз дип язганнар. Икенче бер оешма артык тырышып ташлаган. Кирәк булмаса да шәхес сүзен нечкә һ белән язганнар. Мөрәҗәгатьтән соң аны төзәтәләр. Бер хата төзәтелгән, әмма яхшылабрак карасаң, монданың әле икенчесе дә бар икән. Мәйдан сүзендә хәрфе урынына о язып куйганнар. Инде тагын да карасаң, юридик шәхесләр түгел, юридик затлар дип әйтергә кирәк. Советлар мәйданында, Совет мәйданы булса дөрес, янәшәдә генә шулай итеп язылган да. Ирем белән дә игътибар итеп йөрибез инде андыйны. Менә ди татар телен ничек итеп бозалар бит ди. Районны визиторган күренеш түгел. Халык контроленә 241 мөрәҗәгать алынуын хакимияттә беләләр. Хаталарның 80%-ка якыны төзәтелде диләр. Калганнары төзәтеләчәк дип ышандыралар. Муниципаль учреждениялар белән инде бернинди проблемасы да юк. Безнең махсус тәрҗемәчеләребез бар. Алар дөрес итеп тәрҗемәләп,
безнең исполком контролендә торган килештән әзерләнә элмәтакталар. Менә кызганычка каршы шәхси эшмәкәрләр, кибетләр һәм башка менә шундый учреждениелар белән бераз гына авырлыклар бар. Тәрҗемә ителешкә җиңелчә караудан гына. Бармы бар дигән кебегрәк килеп чыккандыр. Шул кибетләр белән, учреждениелар белән районның отдел экономики шөгыльләнә. Алар элмәтакталарның язылышын инде хәзер менә чын-чынлап торып контрольгә алынды. Иң күп хаталар Казан, Яршаллы, Чиста, Яшелүзән, Алабугада, башкалада 2000-нән артык кимчелек табалар. Күбесе йорттагы элмәтакталарда адресларны русча гына язуга кагыла. Менә Дәрвишләр бистәсендәге Тынычлык урамы 2 телдә дә язылган. Күрше йортта Мир урамы калган. Шундый хаталарны фаш итә конкурста катнашучылар. Халык контрольлаша аның төзәтелүен дә көтеп торалар. Баштарак мин моны ниндер бер уен кебек, квест кебек кабул итсәм, бик җитди проблема икәнен аңладым. Безнең татарда бит җиде кат үлчә, бер кат кистиләр, нимә? Аны тикшерергә кирәк. Ул үтә бит инде бу ризалашу процедурасын. И шунда бит инде ул хатаны үткәрәләр. Шул вакытта үткәрмәскә кирәк. Хаталарны җибәрәсең дә, әйбит һәм сиңа хат килә. Менә бу хата түгел дип. Чөнки бу, мәсәлән, Элмәтактаны, менә шундый мәсәлән, Казан кешеләре килеп ясадылар дип, шуңа күрә монда хата юк дип дигән җавапларда булгалады. Тәкъдим итәсе килә кешеләргә сүзлек белән кулланырга. Хаталар турындагы мәгълүматны халык контроле порталына җибәрәләр. Төзәтелсә, җаваплы оешмалар шушы портал аша хисап тота. Кайбер оешмалар Элмәтактан алыштырып та тормый, дөрес язылышын кагазьдә бастырып, хаталы сүзне шуның белән каплап кына куя. Районнарда татар теленә булган мөнәсәбәтнең тиешле дәрәҗәдә түгеллеген күрсәтә. Бәлки инде әлеге юнәлештә эшләүчеләрнең татар теленә бәйле рәвештә грамоталылыгының җитмәве, игътибары җитмәве, татар теленә карашының без өмет иткәнчә тиешле дәрәҗәдә булмавын күрсәтә. Безгә килгән бу мөрәҗәгатьләр, алар бит әле ул катлаулы шуар тормышның бер кичкенә генә өлеше генә. Без әле нәрсәләр килдек тә күрдек һәм җиңдек дип әйтә торган түгел биредә. Һәр районда башкарма комитетларда бу мәсьәләгә җаваплы белгечләр булырга тиеш. Менә алар бигрәк тә битараф булмавы кирәк. Һәм районда ниндидер исемнәр, билгеләмәләр эшләнгән вакытта аның махсус эшләнгән регламенты буенча шушы ике дәүләт теленең дә исәпкә алынып һәм хатасыз андый карарлар кабул ителүе кирәк. Яшәү рәвешенә кертергә кирәк бу мәсьәләне. Яшәү рәвешенә керсә, милли яшәү рәвешенә хаталар, кимчелекләр кимерәк булачак. Бүгенгә бу мәсьәләдә үрнәк итеп куярлык бер генә җирлек тә юк. Хәтта Саф татар районнарында да кимчелекләр бар. Икенче конкурска хаталар артты гына. Аның нәтиҗәсе буенча җаваплылык юк. Шулай да хаталарны төзәтергә алынучылар бар. Тәнкыйть кәнфит түгел. Гөлназ Сайфетдинова, Ләйсән Сәетова, Адымнар. Безне бу атнада Яршалыдан эшмәкәр Рөстәм Гатинның тормышка карашы уйландырды. Кеше кешегә кеше булып калырга тиеш. Ул әнә шундый девиз белән яши һәм шушы сүзләрне үзенең приюты ишегенә дип куйган. Ул шунда ризык әзерләп, йорт җишсез кешеләрне, мохтаҗларны, өлкәннәрне кайнар ризык белән сыйлый. Аның үз тормыш фәлсәфәсе бар. Дөнья акчадан гына тормый, яхшылык эшләп, йөрәкне йомшартырга кирәк ди ул. Без бу атнада Рөстәмне Лисичанск шәһәреннән каршы алдык. Ул 2 аянда яшәп, җирле халыкка кайнар ризык әзерләп башаткан. Минем теләгем һәм мөмкинлегем бар. Нигә шушы хәлдә калган кешеләргә ярдәм итмәскә ди ул. Менә полевой кухня шундый була инде ул. Утын белән ягабыз, шулай иттереп пешерәбез. Лисичанскига 2-не алып бардым. Рөстәм Гатин беренче ризыгын 6 яшендә пешереп карый. Әти-әнисе кайтышка токмач кыздыра. Әтисе дә шул һөнәр остасы. Туганнар җыелган җирдә зур бәлеш, үрдәк, башка сыйлардан өстәлләре сыгылып торган. Әтигә карап үстем. Әти минем повар. Өйдә ул пешерә, хаман да пешерә. Әни инде рәхәтләнеп залда газет укып утыра. Рөстәм училище, техникум, югары уку йортларында да технолог һәм повар белеме ала. 20 елдан артык ул Яршаллыда узган бар бәйрәмнәрдә ризык әзерли. 2 айлык тормышын тулысынча үзгәрткән карар кабул итә. 6 егет җыелалар да үз теләкләре белән Лисичанскига юл тоталар. 2 кыр кухнясы алып баралар. Сейчас я вам покажу
как у нас настроена работа. Әле октябрь айындагына Яршаллы хакимияте башка эшмәкәрләр ярдәме белән Лисичанскида 1000 кеше ашатсалар, хәзер 5000 кешегә кайнар ризык әзерлиләр. Эш атнага бер тапкыр Яршаллыдан гуманитар ярдәм килеп тора. Карабыдай, башка ярмалар, тушенка, шикәре, тузы, чәе, савыт сабасы. Әзер ризыкны зур термосларга тутырып мохтаҗларга, хастаханәдә ятучы авыруларга, мәктәпләргә Лисичанск хакимияте хезмәткәрләренә тараталар. Атна сайын халык янына чыгам, алар белән сөйләшәм, сорыйм, сораулар бирәм, бөтенесенә кирәк җитәме, җитмәйме дип. Аларның күзләрен күрәбез, рәхмәтләрен ишетәбез. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Ассаламу алейкум. Иң сагындырганы мәчет ди Рөстәм Гатин. Лисичанск шәһәрендә мәчет юк икән. Рухи көч кешеләргә ярдәм итү теләге хәзрәт вәгазьләре аша сеңде ди ул. Яршаллыдан Лисичанск шәһәренә киткән 6 егетнең берсе хәзрәт була. Абдурашид Курмалиев 5 вакыт намаз турында да искәрткән, авыр чакларда төшенкелеккә бирелмәскә ярдәм иткән. Берсе хәзрәт, мен инде повар, берсе спорт мастеры, берсе специалист бензоэлектроинструментлар буенча, бер малай инде автослесарь, икенчесе алтын куллы малай, бөтен әйберне эшләп куя тиз генә. Менә шул команда белән бергә безгә бик җиңел. Шул хәзрәт булуы, рухи көч бирә торган кеше булганда безнең белән безгә нык җиңелрәк. Һәрберебезнең эшенең асылы ул Алла субхана тәала бездән разый булсын дип. Чөнки бит инде менә гомумән альтруизм дип әйтәбез инде шулай бит, түләүсез эшләү һәрбер кеше аны булдыра алмый. Шулай бит, аның өчен кирәк рухи көч. Бу безнең төп приютыбыз. Без монда мохтаҗларга ярдәм итәбез, ашатабыз. Безнең девизыбыз кеше өчен кеше булырга тиеш. Рөстәм Гатинның тагын бер зур хәйрия проекты бар. Ул Чаллыда сугбайлар, йорт-җирсезләр мохтаҗларны ашата торган йорт ачкан. Атнага 3 көн эшли. Монда бушлай җылы ризык ашау, кием салым сайлап алу мөмкинлеге бар. Шул ук вакытта юридик ярдәм күрсәтәләр. Медицина хезмәткәрләре сәламәтлек буенча киңәш бирә. Кечкенә генә приют 80 кеше өчен җылы йортка әйләнгән. Һәрбер кеше ярдәм итәргә тиеш. Минем акчам юк дип, минем машинам юк дип әйтергә тиеш түгел. Үзенең булган хәлдән ярдәм итәргә тиеш дип мин уйлыйм. Рөстәм Гатин туган шәһәренә бик аз вакытка кайткан. Берничә көннән соң ул кабат Донбасска китәчәк. Бүген без анда кирәгрәк ди. Яршаллыдан Алия Хайретдинова, Гадел Миндубаев, Адымнар. Бу атнада Казанда халыкара чара ЮНЕСКОның мәдәни һәм табигый һәйкәлләрне саклау турындагы конвенциясе кабул ителгәнгә 50 ел тулуга багышланган форум үтте. Анда дөньяның 56 иленнән 1000нән артык делегат катнашты. Алар кузгаткан төп тема кешелек мирасын, милләтенә, теленә карамыйча һәр халыкның үз тарихын, үз цивилизациясын саклау, аны яшь буынга җиткерү. Бүген ЮНЕСКО исемлегенә бөтен дөньядан 1154 һәйкәл кергән. Алар арасында Татарстанның 3 тарихи һәйкәле дә бар. Казан Кремле, борынгы Болгардагы археология комплексындагы объектлар һәм Зөя утрау шәһәрчендәге собор белән монастырь. Без бәлки аңлап та бетермибездер, әмма аларны көндә диярлек күрә алуыбыз бик кадерле әйбер. Кемдер мондый тарихи һәйкәлләрне күрер өчен җир шарын гизә, континентлар кичә. Тарихны торгызу буенча зур эш бездә Татарстанның беренче президенты Минтимер Шәймиевның башлангычында алып барылды. Мәңгелек мирас, аларны саклау мәсьәләләре, тагын нинди тарихи урыннарыбызга ЮНЕСКО ишекләре ачылыр. Фәрүзә Мәҗитова репортажы. Этот телескоп на самом современнейшем уровне сейчас оборудован. Шушы телескоплар аша безнең астрономнар йолдызлар, кометалар, планеталарны бөтен галәмне күзәтеп тора. Казан федераль университетының Энгельгард исемендәге астрономия обсерваториясендә бүген дә уникаль тикшеренүләр үткәрелә. Ул мәгълүматларга нигезләнеп хәзер без куллана торган навигация системалары эшләнгән. Все, кто включает свой навигатор, должны помнить, что там есть частичка работы ученых нашей астрономической обсерватории. Обсерватория ачылганга 121 ел. 1901 елдан башлап монда җирнең иярчене айны өйрәнәләр. Уникаль телескоплар урнашкан. Аларны үз вакытында танылган астроном исеме дөньяга билгеле шәхес җәмәгать эшлеклесе Василий Энгельгард шәхси обсерваториядә туплаган була. 1897 елда ул аларны Казан университетына бүләк итә. Ул чакта аның дусты Дмитрий Дубяга ректор була. Шушы дуслык Казан университетында астрономия обсерваториясына нигез салганда. Бүген Казан читендәге бу урын тарихи казанышлары, ачышлары белән танылган фәнни шәһәрчек үзәк булып тора.
Күктәге бөтен әйбер булган әйберлек күрсәтергә була. Йылдызлар, ай, спутниклар. Безнең белгечләрнең горурлыгы бу, ләкин борынгы биналар дөньяда тиңе булмаган уникаль телескоплар соклык сорый. Шуның өчен астрономия обсерваториясын ЮНЕСКО мирасы исемлегенә кертү тәкъдиме яңгырый ди директор Юрий Нефедьев. Ул чакта корылма дөньяга танылыр һәм монда яңа фәнни ачышлар ясалыр иде. Обсерватория будет существовать, несмотря на то, что будет вокруг происходить. Әгәр обсерватория ЮНЕСКОга кертелсә, монда фәнни үсеш тукталмаячак, чөнки номинациянең шарты шундый. Шулай ук бу территория бер нәрсәгә карамастан сакланырга тиеш була һәм обсерваторияны таныту эше тагын да активлаша дигән сүз. КФУның астрономия обсерваториясы әлегә ЮНЕСКОның алдан төзелә торган исемлегенә генә кертелгән. Аны дөньякүләм мирас исемлегенә кертү мәсьәләсе быел ЮНЕСКО комитетының Казанда үтәчәк 45-нче сессиясендә каралырга тиеш иде. Тик ул көнбатыш илләрнең Россиягә каршы алып барылган вазгыяте сәбәпле монда уздырылмады. Сессия урынына бу атнада Казанда форум үтте. Дустана илләрдән меңләп делегат килде. Бу чара тарихи вакыйга. Чөнки бу киң даирә халыкара белгечләр катнашында бездә тәүге тапкыр тарихны торгызу турында сөйләшү иде. Отрадно, что, несмотря на непростую обстановку, вы нашли время и возможность приехать в нашу республику, где мирно живут представители 173 национальностей. Бүген ЮНЕСКО һәйкәлләре исемлегендә 1154 корылма. Алар 167 илдә урнашкан, 194 дәүләтне берләштерә. Алар дөньядагы энҗе бөртекләре, бай тарихлы кабатланмас урыннар. Татарстанда мондый һәйкәлләр 3. 2000 елда Казан Кремлен, 2014 елда Болгар музей тыюлыгын, 2017дә Зөя Утрау шәһәрчеге, Успение соборы һәм монастырь. Бу дистә елларга сузылган зур археологик һәм фәнни эшчәнлек. Галимнәргә һәр корылма буенча берничә томлык тарихи мәгълүматлар һәм аларны дәлилләүче документлар китергә туры килә. Татарстанның ЮНЕСКОга юлын Минтимер Шәймиев ача. Барлык һәйкәлләр бу исемлеккә ул президент булган чорда һәм ул Яңарыш фонды аша башкарган зур эшләрдән соң кертелә. Мы должны усиливать с вами свою работу. Представьте себе, сколько было недоброжелателей, чтобы вот эта конференция или встреча не состоялась. Но мы так не можем. У нас главный лозунг вообще в республике «Мы можем». ЮНЕСКО должно иметь ведущую силу. Она ведь ни от кого ничего не требует, кроме добра, кроме хорошего, кроме диалога. ЮНЕСКО бөтен дөнья мирасы объектларының берсе Болгар музей тыюлыгы. Монда бүген 9 музей бар. Күп музейлар төзелде. Яңарыш фондыдан бик каты булышып, аларга бик зур рәхмәт. Минтимер Шәриповка бик каты зур рәхмәт. Рустам Нургалиевичка ЮНЕСКОга кергәч, туристлар бик артты. Хәзер кыш туристлар иң аз вакыт. Шулай да экскурсияләр ел дәвамында туктап тормый. Халыкта борынгы Болгар чоры шул тарихны белергә омтылыш арты диләр. Кызыксына торган яшьләр дә бар. Безнең тарихыбыз, Болгар бабаларыбыз, алар ничек яшәгәннәр, нәрсә белән шөгыльләнгәннәре турында да беләселәре килә. Һәм инде олы яшьтәге апаларыбыз, абыйларыбыз, әле без белмибез икән, нәрсә булганын, ни булганын дип шаккатып китәләр. ЮНЕСКО ул туристлар ташкыны гына түгел, хәйкәлләрне саклап, карап тору буенча зур җаваплылыкта. Әле 10 ел элек кенә шушы территориядә борынгы мәчет тирәсендә шәхси йортлар торган. Монда җирле халык яшәгән. Соңрак аларны тарихи һәйкәлләргә зыян килмәсен дип күчерергә булганнар. 102 йорт сүтелә. Урамның теге башында 17 йорт калган. Анда яшәүчеләр тарихи ватаннарына тугры калып, музей тыюлыкка кагылышлы бар җаваплылыкны үз өстенә алып яшәүчеләр. Зарифуллиннар монда 35 ел гомер итә. Тәрәзәләреннән борынгы Болгар күренеп тора. Моннан күченергә тәкъдим булгач та күченмиләр. Хәзер алар үзләрен Парижның Эйфель башнясы янәшәсендә гомер итүчеләр белән чагыштыра. Капкаларына терәлеп үк диярлек торган музейны хәзер бөтен дөнья белә башлаган. Это сама природа. Монда табигать искиткеч матур. Бу республиканың, Россиянең горурлыгы. Безгә монда яшәү бик рәхәт. Чөнки бездә инфраструктура үсештә, юллар чистартыла, һәр кайда видеокамералар. Тыныч монда. Без әкияттә кебек яшибез. ЮНЕСКОга керү дә кайчандыр әкият кенә булып тоелса, хәзер чын барлык. Һәм аңа ирешү өчен бик күп эшләргә туры килде ди галимнәр. Һәм алар киләчәктә нинди борынгы урыннарның бөтен дөнья мирасы була алуын фаразлый. Шулык биләрне, шулык суларны кертергә була, шулык кашанны. Безнең галимнәрнең тәҗрибәсе зур. Татарстан ЮНЕСКО белән 20 елдан артык хезмәттәшлек итә. Һәм киләчәктә бөтен дөнья мирасы исемлеге безнең һәйкәлләр белән тулылануында шик юк диләр. Шулык бөтен дөнья мирасына кертү ул Татарстанны Россия Федерациясын күрсәтү. Шулык Франциядә, ЮНЕСКОда безне беләләр. Ул белү безнең
менә бу зур эшләр белән бәйле. Фәйрүзә Мәҗитова, Вадим Илларионов, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Бүген Казанда Болгар радиосының милли музыкаль премияләрен тапшыралар. Бу тантана елның төп музыкаль вакыйгаларының берсе булып санала, һәм ул артистлар арасында да көтеп алынган концертларның берсе. Быел музыкаль премия 10-нчы тапкыр уза. 10 ел дәвамында тамашачы хозурына үз телебездә популярлык казанган җырлар тәкъдим ителә. Чын милли тамаша әзерләнә. Эстрадада премияләр күп, ә Болгар радиосыныкы нәкъ менә милливлеккә йөз тотуы, халыкчан булуы белән аерылып тора. Монда радио тыңлаучылар, телевидение хит-парадны караучылар сайлап алган җырлар гына яңгырый. Елның музыкаль тантанасыннан Илгиз Шәкүров репортажы. Казанның нәкъ үзәге пирамида концертлар залы бүген монда Болгар радиосының 10-нчы милли музыкаль премияләрен тапшырачаклар. Елның төп музыкаль вакыйгасын карарга Татарстан гына түгел, күрше төбәкләрдән дә татар эстрадасын яраткан, татар сәнгатен даими күзәтеп барган кешеләр җыела. Алар монда ел саен яңа ел кайфы һәм болгарларга гына хас милливлекне эзләп килә. Җыр ярдәмендә ул үзенең тере икәнен аңлый, мирасын барлый, киләчәген чамалый. Быел миллилек концертның беренче нотасыннан ук тыйымланды. Премия Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен рәсми кабул итүгә 1100 ел тулуга багышлана. Әлеге истәлекле дата федераль дәрәҗәдә оештырылды. Казан саммит, Изге Болгар җыены, баш калада яңа җәмигъ мәчетенә нигез ташы салу, Болгар җирендә ачык һавада Кара Пулат операсын сәхнәләштерү. Милли премия нәкъ менә шуннан өзек белән башланып китте. Операның төп солисткасы Илүсә Хуҗина иде. Бүген ул милли премия сәхнәсенә концертны алып барырга да чыкты. Илфар Кәримов белән бергә эшлиләр. Иң мөһиме, мин тамашачымны яратам һәм минемчә без алар белән бер дулкынла булырбыз дип өметләнәм. Быелгы тамаша 10-нчы тапкыр узуы белән истәлекле. Шушы еллар эчендә премияның форматы, анда катнашучы артистлар тамашачының зәвыгы үзгәргән. 2013 ел премия беренче тапкыр уза. Лауреатлар кызыл келәмнән үтә, оркестрга җырлаучы артистлар бар. 2015 елда Казан белән генә чикләнмичә, Мәскәүнең Кремль концертлар залына барып җитәләр. Беренче дәрәҗә лауреатларны шунда бүләклиләр. 2020 елда тантанага яшь буында кушыла. 10-нчы юбилей тантанасында 30 лауреат. Елдагыча әлеге премиядә популяр җырчылар да, яшь артистлар да бар. 12 лауреат Болгар радиосының Кайнар хит проектында җиңүчеләр. Барлык буыннарны җыя торган, барлык буыннар карый торган концерт, фестиваль дип әйтәсем. Болгар милли музыкаль премиясына килгәндә ул уникаль. Анда ничектер чыгышлар да бүтән, җырлар да, җырчылар да дигәндәй. Башка премиялардан аерылып тора. Ник? Чөнки алар сине сайлыйлар халык сайлаган өчен, халык тыңлаган өчен. Әле без менә Себер якларында гастрольдә булып кайттык. Керәбез, мәсәлән, зур гына җитәкче кеше радиодан Болгар радиосын тыңлый, ә инде телевизордан анда Яңа гасыр телеканалы бара. Шуңа күрә шушы радио белән телевидение тамашачыга бер күпер җырчы белән тамашачы арасында. Һәр елны премиядә татар эстрадасы легендасы дигән исем бирелә. Бу номинациягә татар сәнгатен үстерүгә зур өлеш керткән шәхесләр лаек була. Рафаэль Ильясов, Мәсгуд Имашев, Хәмдүнә Тимергалиева, Флёра Сөләйманова һәм башкалар. Быел легенда исеменә Россиянең ат казанган Татарстанның халык артисты Эмиль Җәләлетдинов лаек. Балачактан җырлый ул. Заманында Рөстәм Яхин, Җәүдәт Фәйзи, Александр Ключеров кебек бөек татар композиторлар белән бергә иҗат иткән. Гомере буе татар халык җырларын, классик әсәрләрне башкара. Татарстан гимнын 6 телдә җырлый ала. Киләсе елга аңа 90 яшь тула. Легенда дими, кем дисең? Иҗатым булмаса, аның нәрсә, кирәге юк тормыштың. Бала чактан ук мин шунда бирелеп, нинди генә җырлар җырламадым. Барлык тамашачыларга сәлам юлыйм. Коронавирус белән бәйле чикләүләр сәбәпле соңгы 2 елда концерт тамашачыларсыз гына узды. Сак вакыт бит инде мондай очрашулар булмыйча торды. Гомумән үзебезнең яраткан артистларыбызны карарга дип килдек инде. Күптән ничә ел җыенабыз инде без шулай Кирилгә. 10-нчысына барып киләбез дидек, менә үзебезнең сүзне бирдек. Шуның өчен бегән бөтенесен яратабыз. 10 еллык юбилейны бик тә карасым килде. Елдан ел карап барам. Татар эстрадасында хәзер премияләр күп. Болгар радиосыныкы бернинди очраклылыклар булмавы белән үзенчәлекле. Төп максат халык күңелендә үз урынын тапкан җырларны һәм җырчыларны алтын фондка кертү. 10-нчы
Болгар радиосын милли музыкаль премиясын тапшыру тантанасына инде без беренче елгысы белән чагыштырганда зур үзгәрешләр белән килеп җиткәнбездер һәм ул үзгәрешләр сыйфат ягыннан да башка яктан да бары тик яхшы якка гынадыр дип ышанасы килә. Болгар радиосының 10нчы милли музыкаль премиясе дәвам итә. ТНВ тамашачыларына аны яңа ел каникулларында күрсәтергә вәгъдә итәләр. Илгиз Шакуров, Алмаз Зияддинов, Лейсан Сәетова, Адымнар. Бүгінгі адымлар тапшыруы тәмам. Эфирда сезнең белән киләсе шимбәдә очрашырбыз. Исән сау булыгыз.